Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүгенге тапшыруыбызда мин сезне тормыш сынауларын, вак-төяк проблемаларны юмор аша күрүче һәм шул ук вакытта әле башкаларны да көлдереп, кәефләрен күтәрергә тырышучы артист белән таныштырырга телим. Ул татар эстрадасындагы юмор остасы Рамил Шарапов. Рамил, исәнмесез? Так, исәнмесез. Как тебе дела? Не волновайся, не волновайся. Мин бүген Рамил белән сөйләшәмме, Шәрәпҗан белән сөйләшәмме? Күземә ике булып күренәсез. Так, сүзне бирәм мин хәзер. Не? Минем коллегага все-таки Рамил Шараповка. И не волновайтесь. Менә Шарапҗанны заттык. Хәзер инде Рамил Шарапов белән сөйләшегез, Шарапҗан монда. Рамил, шундап та күземә ике булып күренәсез. Беләсезме, ни өчен ике булып күренәсез? Бу соңгы вакытта Инстаграмны күзәтеп барам. Һәм сезнең менә бу Шәрәпҗан миңа бик ошый башлады. Моңа кадәр мин сезгә тыныш карый идем. Һәм минем күңелемдә ниндидер бер шундый сиземләү бар иде. Рамил Шарапов сәхнәдә әле үзен тапмаган дигән шундый уй бар иде. Ничектер менә мин ул эчке бер халәтне туя идем дип әйтимме. Һәм шуңа күрә мин сезне күпмедер күләмдә кабул итеп бетермим. Сезнең юморларыгыз кызык булса да, җырлавыгыз булса да, менә Шәрәпҗан минем күңелемә хуш килде. Белмим, бәлки бу үз изоляция тәэсиредер. Бәлки андагы юморларның халыкчан булуыдыр. Сәбәбен әйтә алмыйм. Әңгәмәгә күчкәнче, Рамил, иң башта сезнең Инстаграмдагы ул чыгышларыгызны, видеоларыгызны күргән кешеләр бар, күрмәгән кешеләр бар, чөнки безнең тапшыруларыбызны бит планетаның теләсә кайсы почмагында карый алалар. Шуңа күрә без әйдә башта берничә менә шушы кызык видеоны тәкъдим итик үзебезнең тамашачыларыбызга. Аннары сөйләшүбезне дәвам итәбез. О, Су давай. Су. Так. Ага. Dünya halim bilip olmayı. Aşasan gari. 10.251, 10.252. No, нәрсә эшлисең инде тагын? Күрмисең мәллә? Карабыдай саныйм. Эшең беткән ди. Хатын, не волновайся. Карантинны 30 апрельгә кадәр продлевайттылар. Алган карабыдайың әллә җитәллә юк. Так что, 10.2. Нәрсә басып каттың? Бар макароннап кил. Анда саныйсы бар. 10.255, 10.256. Нәрсә бу? Сыйырчыгы ясадым әле. Хатын, быел сыйырчыкларны бесплатно кертә алмыйм мен. Ничек инде? Шулай. Заманалар үзгәрде. Мин хәзер без рабочий, урамга чыгарга алмыйм. Сыйырчыкларга рәхәт. Аларның карантин юк. Аларны полиция туктатып справка сорамый. Аларга эшләргә ярый. Так что бүгеннән башлап съем жилья платный. 10 тысяч. Хатын, bir 5 aya hesap koyamayım. Zajivem biz senin bilen. Sıyırşıklar gitkeş, min onu şıpşıklar gazdabaydım. 5.000'dan. Так что, gittim inilerge. Kvartiratlar gelirge teş. Все-таки бизнесменмен. Ага. Рамил, менә шушындай кызык-кызык хәлләр бит. Әлбәттә, алар барсы да тормыштан алынган.
Иң беренче сорау, бу Шәрәпҗан образы каян килеп чыкты? Ул моңа кадәр үк башта йөргән бер уй идеме? Әллә инде ул менә шушы ничектер теге көтелмәгәндә генә башланган коронавирустан соң аптыраудан килеп чыктымы? Эш пышудан, эшсезлектән, гомумән каян килеп чыкты бу образ? Образга килгәндә, мин бит инде быел әле моңа кадәр концертлар белән йөргәнем юк иде. И без уйладым инде зурлап, курка теге тамашачы ничек кабул итер дип, Шарап шоу дип исемләнгән беренче сольный концертымны башларга булдым. Һәм инде шунда безнең команданы җыйгач, безнең инде барганда, мәсәлән, җырчылар да бар, баянистлар да бар, шулай ук бар, мәсәлән, минем белән партнерлар, уйнаучылар инде ул скетчларда, Разила Динмөхәммәт ва Ирина Арсланова. И безнең шушы бер ни бар иде, пляж дигән миниатюра. Ул аның эчтәлеге шундыйрак, 40 ел фермада эшләгән гаилә, ир белән хатын беренче тапкыр чит илгә ял итәргә киләләр. И анда хәзер шушы мужик, мәсәлән, әйтик, бер хатын белән Любовь Марков тик заигрывать итә башлый. Һәм шушы мужикка килгәндә, менә нәк Шарапҗан образы иде инде ул. Әлбәттә аның исеме Шарапҗан түгел иде, Рөстәм исемле генә, но аның кадәр колоритный түгел иде әле ул. Шулай ук майкадан, шортиктан, шулай ук мыеклы. И шушы миниатюраларны уйнаганнан соң әле башка ул Шарапҗан дигән әйбер килми, потому что бернинди дөнья афаты юк, бернинди концертларны анда кисеп ташлау юк. И бер кызык хәл булды. Без март аенда, мин күбрәк инде быел концертларны районнар белән генә түгел, мәсәлән, авыллар белән бутап бардым инде. Ничек кабул итерләр, опять Аралаштырып. Беренче чыгу зал җыя алырсың микән? Артистым бит шул. Аллага шөкер, бик уңышлы гына барды. Төрле эшә булды инде. Һәм Мөслимдә әйттеләр безгә, уже соңгы бер шоуны куя алмадык. Ул концертны әйттеләр. Вот типа бөтенсен карантинга ябабыз хәзер. Шу тегеләй булай. Һәм ни миңа кызык булды. Мәйтәм ничек кешене мәйтәмгә ябып бетерәләр, кредитны кем түли? И как раз шушы образ куластында бит инде бер идея килде дә башка. Әле бу Шарапҗан башы авылга да кайтмаганбыз. И бер миниатюр яздырдым инде. 1 минутлык интернетка куйдым мин. Мәйтәм банкка шалтыратам, мәйтәм: "Алло, это банк?" Мәйтәм: "Я этот не кредит не платить не буду". Почему? Мәйтәм: "Потому что не карантин бит. Мы отдыхаем и вы отдыхаете", дип инде. И шушы миниатюрны чыгардым да, у халыкка ибәт үттем я. Әле аңа кадәр андый скетчлар белән заниматься иткән булмады. Бөтен кешегә кагыла торган проблема. Бу видео булды, үтеп китте, без инде все самоизоляциягә ябылды. Карантин, гаиләне алдым да киттем Буага үзебезгә инде. Без инде күбрәк вакыт үткәрдек Чөччәдә, чөнки безнең авылда үзебездә ремонт бара. И йөрим. Мыеклар бит калды, шәһәрдә калды, анда майка да юк, ни дә юк, все. И йөрим дә мәйтәм нишләргә инде хәзер. И безнең минем квартира бар инде Буада. Актарны ятам. Карыйм 2012 елда театрда эшләгән вакыт. Мин анда Кариф театрында не ясаткан идем. Мыек ясаткан булган нәрсәгәдер. Мәйтәм бер нәрсәдә миниатюр эшләп. Мин шундый ниләр бар иде инде. Вакытта мыек җыеп йөрим. Чарли Чаплин мыегы ясаткан булды. И менә шушы мыек яткан. Бит бердә чираклы түгел, бер нәрсә. Ул мыекка ялгышмасам 8 ел, 9 ел по-моему. Көтеп яткан чираты. Көтеп яткан. Ул бер кулланмаган, ул ясатылган. Мин алдым да моны, мәйтәм берәр кызык төшерә кирәк, мәйтәм теге образ бар бит. И как раз яттык ниде и диванда ни вообще чыгара кушмадылар бит изоляция. И мәйтәм әйдә ни төшерәбез Земфира миниатюра. Земфира вообще катнашырга яла, курка, ул артист түгел мәсәлән. Ни киттек дусларга, анда тормыш иптәшне ирәгин, шундый шаярак, мәйтәм Гөлчәчәк, мен сиңа реплика, мин мәйтәм диванга әйтәм. Нишлисең? Мин илне кыткарам. Хәзерге заманда илне ятып кына кыткарып була ул. Син дә ят. Это не мешай, оставь на меня покой дигән крылатый сүзләр барлыкка килде бит инде. Ятып торам, и шуны ни Гөлчәчәк белән төшердек инде. Дус гаиләнең тормыш иптәше белән. Ладно, бу да әйбәт үтте бит инде халыкка 200 ел шәһәр комментарий җыйды, бу минем өчен бик күп инде ул. Халык теге канатлангач, мин дә канатлана башладым. Әйдә мәйтәм Земфира там бер төшерәбез. Мәйтәм Земфира булай булмый. Кеше дөрес аңламас. Мәйтәм кеше хатына йөри алмый булай. Әйдә хатын үзең. Әйдә хатын үзең, мәйтәм шундый сүзләр, мәйтәм, әйдә. Ну без, конечно, берничә дубль булды. Булган теге була, мәсәлән, 9 дубль ясыйсың анда. Мин аны үзем сизелмим, мен шушы юк булай түгел, или мин не обыграл кебек, или ул ялгышып куя. Кайсы вакыт менә бер дубльдан килеп чыга инде. Әйдә аннарсың ни, как раз Әби Расадов утырткан. Ул бит менә юк кына әйберне күрәсең.
Мен мынар зацеп көп. Идея. Баш шуңа та башлый һәр вакыт әйбит. Тигне помидор асады стырам әйтәм, майкны китем, ни майка бар. Әле майка да тинеке бит. Әтигә янда 23 февральдә кайдар бүләк иткәннәр дә аны. Мин инде әйтәм әйдә. Кием әти бирдин сразу. Ул дөресен әйткәндә майка башта минем гәүдәгә нормальлыгын авторды. Бер 52 серия төшергәннән соң ул полный ночнушка әйләнә башлады. Асын төште. И майкны авыштырдым да расада кылган. Карам әйтәм, ала бутасы юк бит моның. Нәрсә эшли инде тагын? Нәрсә? Помидорның шүбен утыйм. Кеше килдермәйді, аның әле помидоры да үсмәгән. Слушай, хатын, оставь на меня покой. Анна жайканы башына катырма меня. Помидор. Анна вакыт булмайшак. Пока вакыт бар, утым мин аны. Ну, мин гаепле түгел бит инде аның шүбе чыкмаганга. Так, действительно, бер шүб юк. Неужели аларда карантинда микән? Мин үземә сүз бирдем. Халыкка шуй башлады. Минем өчен инде ул шушы образ шушылай эшләү үзе бер яңалык, бүтәнчә эшләү. Әйтмим, зур хезмәт инде ул дөресен әйткәндә менә көн дәверендә мин халыкка әйткәнем, әйтәм, изоляция беткәнче мин көн саен халыкны шулай шатландырып торам. И иң кызыгы 30 апрель изоляция бетергә тиеш, Путин тагы 12 көнгә арттырды. Эй, халык шатлана дигәндә Инстаграмда мейл тагы 12 көн безнең белән буласың. Мине булай да баш кайный. Ул башта теге идеялар сүздә юк. Теге туйдым дип әйтә алмыйм. Бар шундый вакытлар менә уйланып йөрисең кенә бу баш кайный, әмма килеп чыкмый. Кайсы менә уйламыйча гына. Дөресен әйткәндә теге яшем батырын түгел. Мучада утырып торайым да, карыйм дигәндә, белмим нәрсәгә әйткәндер булганда, кирюва торган такта, элеккеге. Утыра. Мәйтәм, блокнот казып кыймалым әйтәм. Кир такта. И нәрсәдер әйтәм. И менә шушы һәрбер видеоны тудыру үзе бер бала туган кебек ул. Менә аның бар үзенең этап. Менә ничек ул формировать итә, менә зацепкалары. Мин кичә атайм, көне буе эшли бакчада, мәсәлән, эшләрне бетергәннән соң балаларны Земфира йоклата, и мин утырам блокнот казып. Инде ничәләп видео бар? Бер 57 бардыр инде. Шакты җыелган инде. Менә Рамил бу урында иде мыекка да тукталыбыз әле, коробкаларга салып, тартмаларга салып, өймә хәсиятләп алып килгән. Менә мин сезгә аңлатам шушы. Ничек төшмий ул, ничек ябышып тора ул? Менә бу коробка мыекны түгел инде әлбәттә, мин таптым моны. Менә мыек, менә минем монда ябышкан. Нигә ул минем монда ябышкан? Чөнки анарда тора двухсторонний скотч. Мин нигә анда ябыштырам аны? Чөнки булай иттереп куйсаң, ул төрле халәткә килергә мөмкин. Булай иттереп монда тартырып куйдың, үз формасын. Монда хәсиятләп сакларга кирәк инде бер хәзер. Менә шушы двухсторонний скотч ул, бу специальный, аның бәясе дә шактый нормальный, профессиональный. И обычно бит инде изоляция вакыты керемдә юк аның кадәр. Теге мәйдә моны сакларга кирәк. Мин концерттан калды, ябыштырдым. Бер ябыштырам да ыргытып бәрдем түгел. Менә кире мин аны шулай ябыштырып куям, чтобы формасын тотсын. Монда булай да аны ниләре антенналар тора башлаган инде аны. Инде моны тарап, моны хәсиятләп. Ана төшә башлагач, әле бу бетте дә бер заман. Кибеткә барып строй материалдан әйтәм, двухсторонний скотч алыйм әле. Анда тоже куя, бетте мыекны җылкый башлады теге. Мин шулай итеп ябыштырып куям, чтобы у меня проблем создавать мәсәлән. Һәм мәсәлән, бу минем запас мыек. Бу сәхнәнеке. Тегесе съемканы, бу сәхнә алар аерылып тора мәсәлән. Берсе эшлеккә, берсе кешелеккә була инде менә. Менә алар ике төрле, но бу Шарабҗанныкы инде. Бу минем 9 ел ниде, квартирада яткан. Монда кайшылар бу нәрсәгә, әмма инде аның двухсторонний скотч. Булар һәр вакыт минем янда булырга тиеш. Чөнки аның үз урыны. Менә шулай матур иттереп, бер юлы мыекны югалткач катымышкан инде, теге кайсы вакыт. Нәрсә белән шөгыльләнәсең? Кисәгә тыгылып куелган инде. Менә бу минем һәр вакыт янымда иде. Һәр вакыт майка йөри ниде, машинада. Вдруг идеялар килсә, туктыйм да аны эшли алам. Рамил, менә бу бит инде коронавирус вакыты, үз изоляция вакыты шул дәрәҗәдә халык өчен сынау булды, әйме? Менә сез ничек уйлыйсыз? Коронавирус, үз изоляция минем иҗатыма яңа юнәлеш бирде. Мин күпмедер күләмдә үземнең киләчәгем өчен, үземнең иҗатым өчен ниндидер бер байлык таптым дип әйтә аласызмы? Әллә бу мин бу образ? Юк. Дөресендә, миңа вот шушы карантин, 2 ай бергә өйрәтте безне. Халыкны кул җурга өйрәтте. Миңа килгәндә минем өчен зур яңалык, зур үсеш. Халыкта тагы да мәхәббәт уяту, ул әлбәттә Шарабҗан образы.
Әлбәттә, ул теге тик ятсаң, мәсәлән, төшенчәлеккә бирсәң, ул килеп чыкмый ул образ. Бер-ике видеоны төшерсәң генә халык мәхәббәтен аның белән дә яулап өлгерми. Әлбәттә, ул теге үз өстеңдә эшләү, хезмәт нинди генә вакыт булмады. Дөресен әйтәм, арылган вакыт була менә. Ул менә шундый ни белән йөрисең, иштәге переживание белән менә ул менә ишен күңелдән мин халыкка ниндидер елмаю китерәсе килде. Алар шундый канатландыра торган сүзләр яздылар миңа. Мин теге менә хәзерге вакытта минем комок в горле, намус белән озак еллар халыкка хезмәт итәргә насыйп булсын дим. Худайдан һәр вакыт сорыйм. И хәзерге вакытта теге мин халык яныннан зур имтихан тоткан кебек, шушы Шарапҗан образын үстерергә. Нишлисең син? Күрмисеңме әллә? Сыер савам. Сың безнең сыер юк бит. Беләм мин. Моны каян алдың? Карим, көтүдән сыер кайтып бара. Имиләре тулган. Жәлләдем мин аны хатын. Җиргә сиптереп кайтканчы, лучше чиләккә сиптерсен. Бер сылма, сау бетерәм дә озатып куям мин аны. Так что, сетчәбез бүген парной. И оставь на меня покой. Раз, два. Давай, Бураночка, давай, моя сладкая. Беләсеңме, миңа образ нәрсәсе белән ошый күбрәк. Әнә шул халыкны борчыган, бөтен кеше эчендә уртак булган ниндидер бер проблемаларны юмор аша бирә белү. Менә миңа шул нәрсә ошый. Ләкин Рамил тагын бер ягы бар бит әле, менә күп кешегә ошаган ул аны яратучылар бар, әйме? Рамил Шараповка караганда Шарапҗан күпмедер күләмдә популяррак та була башлады шикелле, әйме? Инстаграмда. Ләкин туйдырды инде дигән сүзләр дә бар. Мондый очракларда син тырышасың, син эшлисең, канатланасың, кемнеңдер матур сүзенә син тагын да иҗат итәргә канатланасың. Теге 10 мактаган кеше арасында бер кеше туйдырды инде, яисә фу ди, яисә уф ди. Менә шундый вакытларда күңелгә керә бит ул. Юк, керә сүздә юк, но мин нәрсә әйтәсе килә, тик урысча әйтсәң инде, я не золотой рубль, всем нравится диләр бит әйме. Но була шундый кешеләр, аларга гомумән Шарапҗан гына түгел, бер нәрсә шуның тормышта. Алар менә алар үзен тапмаган кешеләр була. Мин гаепләмим аларны, алар үзләре абынып җыгса да кеше гаепләргә мөмкин. Ну, бар шундый кешеләр, нишләп тә белми. Мин анарга аның кадәр игътибар итмим. Миңа иң күбе менә масса күләм. Мине ошата бит. Мине ошатмаган чиракта син үзеңне нәрсәдер эшләргә тиеш. Теге аның кадәр начарлык түгел инде, менә үзеңә ышанырга тиеш. Иң беренчедән үзең. Аңлыйм, синең популярлык, мәхәббәтең арткан саен син артыңда шулай ук синең көндәшләрең дә арта, көнләшүчләрең дә арта. Мин аңлыйм. Теге анда миңа карап, минем коллегаларым минем өчен шатланып ятмый бер качан да. Ул шоу-бизнес, ул эстрада, ул миңа иң мөһиме кем фикер? Миңа халык фикере мөһим. Минем идәге әти-әниләр минем өчен шатлануы мөһим. Тормыш иптәшем шатлануы һәм тамашачы. Калганы минем үз кешемдә. Әгәр дә мин үз өстемдә эшлим икән, мин алга бар. Эшләм икән, артистның әйтәм бит 90% нигә әйтик син 10% талантың булса, 90% хезмәт, үз өстеңдә эшләү. Шул гына гел үзеңне подпитка тотарга кирәк, эзләнергә кирәк. Шуңа күрә барса да уңышлы булсын дигән теләктә каласы килә. Рамил, сез бит күлдереп кенә калмыйсыз. Сезнең менә сәхнәдәге чыгышларыгыз арасында мин бер кызыклы видеоны эзләп таптым интернеттан. Сезнең бер чыгышыгызны әйме тамашачыны елата да алган. Әниләргә багышланган ул чыгыш әйме. Мин әйтәм, кара әле, күлдерә алган кеше оста итеп елата да ала дип, мин шул видеоны тамашачыларга да тәкъдим итәргә уйладым. Әйдә бергәләп карыйк әле. Әни бер кашан да шуланмый, әни бер кашан да рәнҗемий, чөнки ул әни. Әни үзе туңса да, әни үзе авырса да, балам туңмасын дип, җылы киемнәрен салып, сиңа кигезеп, терел балам дип тәп итеп алулары. Мәктәпкә затканда һәр вакыт сине хәйр фатихасын биреп, тәрәз төбендә сине карап, озата һәм каршы ала. Ә без үсәбез дә югалабыз. Кемдер өйләнә, кемдер кияүгә чыга. Без бит беребез дә әйтә алмый. Әнинең күпме яшәгәнен, әнинең кайчан китәчәген беркем дә белми. Шуңа күрә исән чакта кадерләрен белеп калырга кирәк. Дустың сине ташласа да, әни бер кайчан ташламый. Әни бер кайчан кире какмый. Чөнки ул әни кемнеңдер бит.
әнисе юк. Кемдер гомер буе әни назын тоя алмыйча, кешенекенә сыңланып, сыкланып, көтә дә, кемдер дөрес юлдан китә, кемдер дөрес юлдан китмәүчеләр дә шактый. Кемгәдер Ходай Тәгалә бала бирсә дә, шушы баланы ятимлектә калдырып, роддом төбендә ташлап китүчеләр дә шактый. Монда баланың ни гаебе бар? Бер генә яшибез, кеше булып калыйк. Бар шундый әниләр, 4 баланы аякка бастыра да, үстерә дә, олы юлга зата. Нигәдер шушы әниләр хәзерге вакытта авылларда ялгызлары ятимлектә картаялар. Кайда соң ул балалар? Менә зур шәһәрнең ачы җиле әйләнә дә булгана. Иске таш йорт почмагында басып тора бер ана, башын игән, сузган кулын, истә иске киемнәр, алар эшләп тупасланган, учта ята тиеннәр. 4 балага ана да син, ата да булдың үзең, алар өчен гомер буе җил давылларга түздең. Иң алысы Себерләрдә акча эшлим дип киткән, кайта алмый, күп тырышы, хат та язмый бик күптән. Икенчесе Мәскәүләрдә Маржа килен янында, туйдан бирле хәбәр дә юк, ул бит белми барында. Өченчесе китеп барган, бөтенләй заман үзгәргәч, 5 ел элек хат язды ул, әнкәң хат язып җибәргәч. Я Ходаем, ялгыз ана, кем белерсең хәлеңне? 4нчесе сатып эчте, соңгы мамык шәлеңне. Я Ходаем, залда утырган барлык әниләрне хөрмәт итеп, ярату йөзеннән рәхмәт Ходайга, хөрмәтле әниләр, сез булганга. Рамил, сез театрда эшләп, театрдан эстрадага күчкән кеше әйме? Шулай да күңелгә менә үзегезнең театр артисты булу күбрәк ошыймы, әллә эстрада артистымы? Білесіз, мен театр училищесін тәмамлағаш, мен ғылыми театр училищесіне келгенде менен келгеннер еми дұрысын айткені. Мен буй белекей, құлақшылық размер, бұл балада ненде артист шықсын еді, артист бетінде ұзын бойлы, матур, шебер болырға тиіш. Шундайны болырға тиіш кебек. Ғымымен туры келмей бетінде. Менің дұрысын айткенде, әтиянилерінде жеттілер, абайларында мені кіртірге бектілемеділер де, буй белекей, үсірмейкен бұл бала деп. Мен оқы бітіргеннен соң, мен драма артистін оқығанғыш. Мин? Демәк, менә без әле карап үткән чыгыш, ул ничектер аның нигезе бар бит инде? Мин укып бетердем драма артистына. Мен укыдым, мен халыкка да әйтәм, миңа карап елыйсыгыз киләм. Демин. Келәләр не. Шуны укып бетергәч, 4 ел укыдым, мен кайттым Буа дәүләт сатира театрына. Сатира сүзе булгач инде, демәк, юморга бәйле. Мин зур халыкка танылу алдым, әлбәттә театр белән. Спектакльләрдә уйнап, беренче минем бик шундый крутой роль булды. Турак ролен бирделәр сразу. Җүләр ролен, ана Җилбәзәк мужикында уйнаган булды минем. Тегесе 5 ел эшләп, мин үземә зур багаж дидем барыбер. Зур мәктәп бит инде ул. Елмай проектлары аша халыкка танылуга кирдем генә. Аннан күчтем, үземнең арбамны булдырып, зур бер ачык диңгезгә чыктым бит инде. Беркем сиң артың төртүшүң дә юк, булышың да юк, үз истеңдә бөтенләй бер. Гаиләң дә үз истеңдә. Әле синең шәһәргә килдеңдә көтеп торучы юк бит бер качанда. Һәм инде килеп эстрадада эшли башладым. Дөрестән дә сез дөрес әйттегез, мин күпме эстрадада эшләп, теге бөтенесе инде чыга да, мәсәлән, сөйли дә беләләр инде, җырлыйлар да, биләр дә бөтенесе теге бер төрле бара кебек бит инде. Мәсәлән, Данирчыктан да пародия белән сразу. Аның изюминкасы пародияда калып, пародия яратты. Әйтик. Мин беркемдә кабул исе килмәде, но ничәдер еллар мин дөрестән дә үземне таба алмыйм. Кем мин эшлим мин аны? Ничектер минеке түгел, аның кадәр халыкта миңа дитми иде, мәсәлән, цепляться итми дип әйтикме. Значит, димәк, халыкка кирәк яңалык. Үзенчәлек кирәк. Яңалык. Мин 2009 елдан мен шушы өлкәдә эшләп, инде ничә 20 безнең 20 ел, 11 ел бит инде. Менә 11 елда мин күпме мәктәп, күпме юл үтеп кенә, менә хәзерге вакытта ничектер үземнең охшаган неме кәсәмә киреп утырган кебек менә үземне тоя башладым. Менә бу минеке дип әйтә алам. Ул менә шул Рамил дөресен әйткәндә, иҗат шул эзләнүләр аша үсәргә тиеш бит инде ул.
Бу бит инде бер урында таплану түгел, бу Ей. үсү һәм нәкъ менә шулай булырга тиешле. Үз тамашачыңны җыю, үз тамашачыңны эзләп табу. Һәм әлбәттә монда тәҗрибә тупламыйча андый нәрсәне Бар эшләп шундый кешеләр, мен сезгә әйтәм, менә аңламыйлар. Ой, менә миңа әйтәләр, миңа хәзер дә әйтәләр аны. Шарапҗан булман булса, менә мен дә булар. Миңа шулай дип әйттеләр, как будто Шарапҗан дөрестән дә икенче кеше ул, менә ул миңа булышып тора. Шарапҗан бит ул мин, ләкин без образ буларак без икебез күк һәм Ләкин бу бит әйбәт. Әйбәт. Рамил, бу әйбәт. Әйбәт. Димәк, сезне кабул итәләр Шәрәфҗан буларак. Димәк, сез бу образны чын мәгънәсендә тудырган икәнсез. Миңа әйтәләр, әле күптән интервьюларда биргән бар бит инде. Безгә без әлдә ышанабыз, менә андый кеше бар дип. Менә Шарапҗан бар. Бу бит уңыш. Уңыш, ул менә ул яши, анда ялнарда ясалмалык юк. Ләкин бит аны Рамил уйлап тапкан. Аны бит мин уйлап тор, ул бит минем эшендә. Хатын, это тебе... Мыйыгын кая? Ой, чып калган. Ай, момент. Лапин белән тістік, киттік кайын жиләге белән төшерергә. Булды шундый вакытлар төшенкелеккә бирелү. Әйе. Ул артист кеше дөрестән дә ничек ялаган вакытларда булды. Менә шуны уйлап, нитеп переживать итеп Нәрсә эшләргә? эшләп. Иң беренче менә эшеңдәге самодисциплина кирәк. Үзеңне тоту, Аллага шөкер, менә шушы әйберләрне үтеп, менә шушы кая тукталмаска гына. Дулкыныңны алдан икән, дулкыныңны дәвам ит. Алкышларны, сәхнәне, тамашачыларны, гастрольләрне сагындыгызмы? Бик тә сагындым. Мин барыбер үземә күңелемә ни алам, рәхәтлек алам. Менә шушы комментарийларны укып. Менә заманан ишетәсең, интернет заманасы инделек булмам бит. Менә хотя бы дип әйтәм инде. Менә мин аның белән канатланам. Минең белән яши, менә кайсы вакыт була шундый. Хәзер бит мин һәр көн чыгармыйм, барыбер эшләр дә бар, хәзер концертларны оештыра кирәк, менә бу афиша билетларны барып алырга кирәк. Ни бер көн куярга вакыт юк, или пока идея туплыйсың бит. Мин бер кайчан да запас булмады, мәсәлән, төшердем дә куйдым, менә хәзер куям. Менә мин иртә белән хатын уятайм, тыр, Рамил бәйлә, тырмайтам, мыекны ябыштырдым, төшерәсе бар дим. Кайсы җитми миңа. Менә ул җитми, мин тизрәк видеоны төшерәм дә куям, икиш менә тәмләп укып утырам шу комментарийларны. Рамил, мин хәзер күз алдыма китердем хатыныгызны. Ул бит инде ничек дип әйтим? Ярый, сез иҗат кешесе. Хатыныгыз иҗат кешесе түгел дип әйтәсез, әйме? Ул без театрда таныштык аның белән. Ул театрда костюмер булып эшли. Без шуннан нидә. Ләкин менә ничек дип әйтим? Шәрәфҗанның уңышы күпмедер күләмдә хатынның сабырлыгыннан һәм аның тырышлыгыннан да бит инде. Сез әле Әйдә таныштырыгыз әле гаиләгез таныштырам. белән. Видеоны гына күрәсез битсез. Кызык вакытларын гына күрәсез. Менә шул. Иң кызыганың төшергән вакытта, ой, без иртәнге нидә куялы урманга барып төшәбез, төрле ниләр була бит, локациялар. Ой, анда мин үзем тиз кыза торган кеше. Тиз кызам, тиз сүнәм. Менә шундый ачу тотып җыри торган кеше түгел. Но шушы кызган вакытка эләксәләр. Анда әйтәм, творческий процесс, мен әйтәм, син минем хатын түгел, син минем оператор, син минем реплика биреп торышы, мен әйтәм, все, анда уже кайсы вакыт арасың. Мин уйныйм, мәсәлән, ул берәр җирендә ялгышып китәм. Мен әйтәм, мин күп әйберне уйнап килдем дә менә чыгарам. Или мин ялгышам. Уже күп төшерә башласаң, уже нитә менә органика югала иштәге. Әйтәм, Земфир, все, бүтән кеше тап, безнең белән бүтән төшмим, туйдырдың, акырма миңа. Анарсын кичкә бер җайга киләбез, әйтәм, Земфира. Менә минем Земфираның трек булуы, минем тормыш иптәшем Земфира, без аның белән инде 7 ел бергә, Аллага шөкер. Уңыш менә безнең 50-гә 50 дип әйтәс килә. Мин бер кайчан да вот мин булмам булсам, бу әйбер булмам булар, син әстәйн төшереп торучы гына, монда бит мин уйныйм, юк. Менә Земфира минем поддержкам, минем трегим. Шуңа күрә мин бик шатланам. Монда иң күбе бар, Шарапҗанны мактыйлар бит инде. Шушы мин уңышым белән, Алла бирсә, концертларда зур уңышка күмелгән вакытта да микробакы Земфирага рәхмәтле булачакмын. Без бит гаилә. Шушы гаилә белән төрле вакытны җиңәбез без. Минем дә төрле вакыт, ул мине тоже түзергә дә кирәк бит, артист кеше. Мин үземдә килеп чыкмаган вакытта булганда, әйттек, әйтик, рикошетым әлегергән мөмкин гаиләгә, психланып йөрү, үзеңне таба алмау,
мен бір қашандан қай кіші ғайыплегені жоқ, но барыбір теге дискомфорт болғанда, мен Аллаға шүкір біз Земфира белән шулай төшерәбез дә, гаиләне мен Земфираны алып китәм дә, төшегә балаларны калдырам да, әйтәм ни, без йөреп кайтыйк әле. Безнең буада бар шундый бик ерактарак бір 30 километр авыл, Бәпки дигән авыл. Мин аннан менә нәрсәгә энергия алып кайтам авылдан. Ул тавылык. Анда җиләк. Мәү күз алдыгызга китерегез, элек авыл кайбер йортлар инде биткән, сүрелгән. Ул авылда яши барлыгы ничә яшь? Әйтик 30 кеше яшәп калгандыр. Кышкылыкка китәләр бүтән Мәскәүгә. Монда йорт дигәндә тавылык, кайын, ишем, тынычлык. Анда бернинди кибет юк, анда бернинди цивилизация юк. Ну шундый матур җир, анда кино төшер була. Мин шунда барам да Земфираны алып китәм дә, тауга менеп утырабыз да, исиләшеп утырабыз. Менә план корабыз, үзебезнең уңышка шатланып тагын инде максатлар куябыз. Мин шунда бер 2 шәһәр сәгать йөрим инде. Аның белән йөрим. Үзенә көч алып кайтабыз без. Сез романтик та икән. Мин романтика кеше. Мин әйтәм бит даже шушы изоляция вакытында булгаладыр, ничә бер 10 артык белән барган бардыр инде. Ни дидер, менә ни үзеңә алу әйбер. Энергия алу. И шулай ук Земфирны нәрсәләр беләндер канатландырасы килә теге. Үземнән генә алып бетерү түгел, безнең Аллаһка шөкер балаларыбыз бар, улыбыз бар, кызыбыз бар. Улымның исеме Раян, кызымның исеме Ленара. Малай 1-нче класска керә, хәкәтен генә инде әле тоже хәрефләр өстендә эшләргә кирәк, логопед кирәк тегесенсе. Идәгә менә мин нәрсә әйтәсе килә, гаилә ул үзе бер зур корабль дип әйтәм. Һәрберсе үзенең эшендә, хезмәтендә. Мин ролевой булсам да, бөтен корабльнең ничек баруында анда хатын зур роль уйный барыбер. Менә исәне мин барып җитәсе килә шушындый 85 яшемә тормыш иптәшем белән. Марсель, қара нәрсе язганнар. Оказывается, Кытайда карантиннан соң ярты халық ЗАГСка килгән икән. Айрылышырга. До того туеп беткәннәр бер-берсе белән яшәп. Нәрсә аерылышасың киләм әллә? Юк, пока. Бездә бит әле карантин бетмәгән. Хатын, не волновайся. Я просто пошутканул. Марсель, әйдә бүтән битен укыйк әле. Пока бу синнән Марсель Хуан миннән шарап суын ясамаган. Хатын, я просто пошутканул. Ага. Миңа ошый хезмәтем. Минем эшем ошый, минем переживать итеп йөрүем ошый, утырып язган вакытта сызгылап ачу килгән, яңа әйбер тудырган әйбергә куанып, бала кебек шатланып, шуны халыкка шушы ризыкны биреп, халыкны куандырып, менә минем яшәү шушы. Рамил, менә шушындый күңелле нотада без бүген тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Бик матур хыяллар, бик матур теләкләр бит. Тормыш юлыгыз менә шушлай матур уссын. Күрәм, сез авырлыкларны җиңәргә өйрәнгән һәм авырлыкларны җиңә ала торган егет. Мин сезнең сәхнәдә зур уңышларга ирешеп, тамашачының шын күңелдән алкышларга күмүен күреп, менә шуннан ләззәт алып, тигезлеккә матур тормыш итүегезне теләп калам. Бик зур. Киләсе очрашуларга кадәр. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле милләттәшләр, бүгенге тапшыруыбызның кунагы татар эстрадасындагы юмор остасы Рамил Шарапов иде. Шәрәпҗан Рамил Шарапов иде. Артист егетебезгә зур уңышлар теләп, без тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.